Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Студиядә сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке күңел, файдалы эшләр булуын теләп калабыз. Гаилә күпләр өчен иң мөһим казаныш булып кала. Ул кешене максатларга ирешергә дәртләндерә. Авыр мизгелләрдә гаиләдә иң якын кешеләребез арасында юаныч табабыз бит. Һәр гаилә үзенчә бәхетле дигән бер акыл иясе. Бәхетле гаилә серләренә без матур, тату, иҗади гаиләләрнең берсе Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар белән бергә төшенербез. Бүген алар студиябезнең кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез, Рәмилә, Рамил! Хәерле көннәр, исәннәрмесез. Хәерле матур көннәр. Менә безнең халык болай дип әйтә, гаилә ил терәге ди, бәхет ачкычы ди, гомер чишмәсе ди. Ә менә сезнең өчен гаилә төшенчәсе ул нәрсә? Безнеңчә гаилә бер-беребезне бер-береңне аңлап, күп очракта юл куеп, аңлашып, шулай җырлашып, гөрләшеп матур итеп яшәү. Әлбәттә инде менә балаларыбызны үстереп, аларның рәхәтен күреп, шатлыгын, сөенечен күреп, һәрвакытта бер юнәлешкә, бер юнәлештә карау. Менә минемчә шул гаилә матур, тату яшәргә теләсәк, әлбәттә, һәрбер гаилә шулай яшәргә тиеш дип уйлыйбыз инде без. Ага, Рамилә нәрсә дип әйтер икән? Минем өчен ул гаилә ил терәге, тормыш иптәшем, безнең балаларыбыз һәм безнең арада булган җылы, матур, тату мөнәсәбәтләр. Менә Рамил белән Рамилә бит инде сез, димме, бу бик сирәк очрак миңа калса, ир белән хатынның исемнәре бергә тәңгәл килүе. Сезнең гаилә тарихы ничек башланып китте? Кайларда таныштыгыз һәм гомумән алганда гаиләгезгә ничә еллар инде менә бүгенге көндә? Безнең өйләнешкәнебезгә менә быел 30 июль көнне төп-төгәл 14 ел булачак, Алла бирса. Аллага шөкер, без инде социаль челтәрдә таныштык. Аллага шөкер, мин үзем яздым, артымнан чаптым. Рамилә инкарь итте, юк, минем артымнан йөрмә дип әйтте. Мин инде аны очраткач, аны күргәч, шунда ук гашыйк булып, инде өч ай, дүрт ай йөреп, танышканнан соң, төп-төгәл ярты елдан соң инде без өйләнештек, никахлаштык, кавыштык, Аллага шөкер. Һәм шуны әйтергә кирәк, бер дә үкенмим. 19 яшьтә өйләнүемә дә бер дә үкенмим, Аллага шөкер, менә. 19 яшьтә? 19 яшьтә өйләндем, ие, 12 яшьлек. 19 яшьтә бу егетнең башын әйләндердем. Ие, ие. Әйләндерү бер хәл бит әле, әле 19 яшьтә яшь килеш үз өстеңә шул хәллек җаваплылык алу дип әйтегез, Рәмилә. Гаилә кору ул бик җаваплы эш бит. Аллага шөкер, бер дә үкенмим. Менә матур итеп яшәп ятабыз. 12 яшьлек кызыбыз Әминәбез бар, 9 яшьлек улыбыз э, Салават бар. Шулай матур итеп яшибез. Әлбәттә, тормышта төрле хәлләр була, әйткәләшәбез дә, әрләшәбез дә, көнгә бер генә түгел, күп, күп тапкыр да әрләшәбез. Әмма дә ләкин э, менә әрләшкәннән соң бер-береңә юл кую, бер-береңне аңлау, кай вакытта ниндидер э, фикерне тыңлау, ишетү Ишетә белү, тыңлый белү ул шулай ук бик тә мөһим. Әйе, дуслаша белергә дә кирәк, шулай бит? Әйе, баштан сез аны кире каккак дип әйтте бит инде Рамил. Ә менә кайсы сыйфатлары сезгә менә аны э, аңа игътибар итәргә мәҗбүр итте? Э, Рамилнең иң башта мин инде ярдәмчел, төпле, тырыш, акыллы, сабыр булуына игътибар иттем һәм шуңа өстәп ул вакытта ук дини иде. Шуңа күрә әле башка егетләр булса, әзрәк башын әйләндереп арттан йөрдертер идем. Әмма дә ләкин дини булгач, ничектер күңелем эреде, жәлләп куйды. Ой, мәйтәм, алай ярамый, Аллаһ Тәгаләнең яраткан кешеләре ич инде алар. Шуңа күрә ярар, мәйтәм, акчаңны күп туздырма, әйдә өйләнешик. Әйдә. Димәк, үзегез тәкъдим ясадыгыз? Сөйләшкән вакытта без шулай теге Галиәсгар Камал театры буендагы э, мәйданда шулай күрешеп сөйләшеп утырганда инде Рамиләгә мин әйттем дә, Рамилә үзе сорады, синең өйләнергә исәбең бармы соң ди, син бит Мәйтәм, әле кайчан яшь ди. өйләнәсең? Кайчан өйләнәсең? Быел түгел ди, икенче елга. Әле ди. мәйтәм, мин Бәлки укыйм. ике елдандыр ди. Ой, мәйтәм, мин икенче елга кияүгә чыкмыйм. Или быел мәйтәм, или никогда. Ярар, уйлашып карабыз дип кенә әйткән идем. Шул ук көнне өйгә кайтып, э, апалары белән, әнисе белән сөйләшеп, инде туй көне билгеләгәннәр иде инде. Безгә бары тик туйны үткәрәсе генә калды. Менә бит. Шулай. Бик тиз итеп җайлаштырып, бик тиз итеп шулай Аллага шөкер. Безнең халыкта менә татарларда инде кияүне инде өскә күтәрәләр, яраталар инде, аерым ниндидер бер мөнәсәбәт. Менә киленне ничек каршы алдылар? Киленне бик әйбәт каршы алдылар. Э, әлбәттә, минем инде әти-әни э, әле син яшь, әле өйләнергә сиңа иртә дип әйттеләр инде әлбәттә. Алай да алай булуына карамастан, Рамиләне бик әйбәт каршы алдылар, бик яраттылар. Хәзер инде бигрәк тә Рамилә теге Елдан-ел, көннән-көн Рамиләгә мөнәсәбәт гел Үзгәрә. Үзгәреп тора, Аллага шөкер, яхшы якка үзгәреп тора дигәндәй. Хәтта миңа караганда да Рамиләне күбрәк яраталар. Миңа шалтыран, миңа шалтыратканчы аңа шалтыраталар. Анда ничек абыеңның хәлләре әйбәтме дип, исән-саумы дип теге гел аның белән элемтәдә. Аннары минем кайнанам да, кайнатам да әти-әни дип эндәшәм инде беренче көннән үк. Бик әйбәт кешеләр. Кайнанам бигрәк тә минем бик сабыр, менә бик акыллы, Чын татар хатыны. Ишетми, күрми, белми торган хатын-кыз. Нәрсә генә булса да чыгып китә, күрми, ишетми, белми, белмим генә ди. Аның яраткан сүзе белмим. Әйе. Белмимнең башы авыртмый дигән Миңа сүзләр шулай шулай ди. бит. Әйе, беренче көннән бирле миңа шундый ул киңәш бирде. Рамилә ди, һәрвакытта да белмим дип кенә әйт. Белмимнең башы авыртмый дип өйрәтте ул мине. Әйе. Аллаһ шөкер. Хәзерге көнгәчә шундый ук матур киңәшләрен биреп тора. Бик акыллы, бик тәртипле хатын. Бик хөрмәт итәм үзен. Әйе. Менә бик зур рәхмәт менә шундый егет үстереп Аллаһ биргәненә. шөкер. Ә, Рамиләнең әти-әнисенә килгәндә, алар э, безне кияү дип түгел, балалары кебек бик тә яраталар. Без менә өч баҗай инде. Мин иң төпчек баҗай. Мин беренче көннән үк аларга әти-әни дип әйттем. Минем ике өлкән баҗаем алар әби-бабай диләр инде. Мин әти-әни дип әйттем. Без өчәү кайтабыз авылга. Алар әби-бабай дип әйткәнгә күрә өч көн буе көне-төне эшлиләр. Мин инде әти-әни дигәч, обедка хәтле рәхәтләнеп, хырылдап йоклап ятам инде, Аллага шөкер. Анда сезне ял иттерәләр. Әйе, анда мине ял иттерә. Без анда теге санаторийга кайткан кебек кайтабыз, Аллага шөкер. Алар әйтәләр, сез болай да күп эшлисез, атна буе эшлисез, айлар буе эшлисез, еллар буе хезмәт куясыз. Сез монда бары тик ял итергә, күңел ачарга, э, хәл э, теге алырга Энергия җыерга. Энергия җыерга. Әйе. Мунча кереп, теге күңел ачып дигән. Алар бит инде алар хәзер минем әти-әниләр олы яшьтә, 70-тән артканнар, аларга инде хәзер теге җылы сөйләшүләр, күрешүләр кирәк. Эшне алар үзләре дә эшлиләр, һәм инде алай эшләре күп түгел. Олы яшьтә булгач, теге бакчалар э, кечерәйде, терлек туарлар бетте диярлек. Шуңа күрә аларга инде безне күрү, безнең белән сөйләшеп утыру зур тансык. Алар гына да түгел, сезгә дә ул шулай булачак. Аннан соң э, гомерләр узгач, иң кадерле мизгелләр менә күңелгә кереп калып, беркайчан да уелмый торган менә шундый мизгелләр бит алар, әти-әни белән аралашу, сөйләшү. Аллага шөкер, шулай э, без бик тә бәхетле кешеләр. Менә минем, минем дә, Рамиләнең дә безнең әти-әниләребез исән-сау, бигрәк тә безнең балаларыбыз өчен бик зур бәхет. Казанда булганда инде э, Безнең балалар минем әтием дә инде авылда булганда, менә җәй буе, каникул буе инде алар э, кайталар авылга, Рабиләнең әти-әнисенә, анда инде алар э, санаторийда булган кебек, рәхәтләнеп, ял итеп, күңел ачып, бик тә авылны яраталар. Мин үзем менә Казан егете булсам да, шулай ук э, минем әби-бабам, әти-әниләрем инде Буа районы Каенлык авылыннан, шулай ук үзем үз балаларым кебек, кечкенә вакытта, һәрвакытта мин кайта идем авылга, менә шул әби, бабай тәрбиясе алу ул бик тә мөһим. Теге татар тәр, татар рухында тәрбияләнү. Шуңа күрә без бик тә шатланабыз, бик тә сөенәбез. Исән-сау булсыннар безнең әти-әниләребез. Яшәсен татар авыллары, Аллага шөкер, чөнки авылда тәрбияләнгән балалар ул барыбер үзгә, барыбер башка. Шуңа күрә исән-сау булсыннар. Исәнлек Бәхетле булсыннар. зур байлык инде ул. Шуңа күрә исән-сау гына булсыннар. Амин, шулай булсын. Рәмилә, Рамил сезгә карата матур сүзләр жәлләмиме? Ничек тешләнергә яратамы? Рамил ул миңа Рамилә дип эндәшкәне бар микән? Рамилюшечка дип була ул. Юк, ул миңа э, матурым ди, минем телефонымда да, э, көндәлек тормышта да матурым, җимешем. Әрләшкән вакытта да инде менә матурым дип әйтә. Кырысрак булса да, әмма ләкин матурым ди, җимешем ди, Рамилә дип әйткәне дә юк. Аннары ул Э, мин ничектер хатын-кыз буларак э, кырырак әзрәк. Барыбер мин кырырак хатын-кыз. Кырырак, ничектер тупасрак дип әйтимме соң инде. Ә ул аның табигате шундый йомшак. Ул нечкә күңеллерәк. Ул теге талашкан вакытларда да тәмле телле. Талашкан вакытларда да иң беренче адымны ул ясый. Балаларга да тәрбия буенча э, тәрбияне менә ничек дип әйтим инде. Сөйләшү, динне, менә татар телен ул өйрәтә. Аларга карата тулыландырасыз, димәк, тулыландырабыз. Ул миңа карата, балаларга карата да йомшарак, йомшаграк та, тәмлерәк тә ул. Мин аның хәтлеге түгел. Рәхмәт. Таный белүегез әйбәт, таный. Мин моны таныйм. Әйткән өчен булса да рәхмәт инде. Алдан әйткәнчә, сез чыннан да бик күп эшлисез, шундый матур иҗади, субханалла, күз генә тия күрмәсен үзегезгә матур шундый гаилә. Әйе, тормышта да гел бергә, иҗатта да, сәхнәдә дә, тамашачы алдында да гел бергә. Бер-берегездән ял итәсе килгән вакытлар булмыймы? Без, Аллага шөкер, бер-беребездән ял итәбез. Атна дәвамында минем үзем төп эшем бар, мин төп эштә эшлим инде. Шул төп эштә мин атнага 5 көн буе эшлим, иртәдән кичкә хәтле. Шуңа күрә Рамиләне кич белән сагынып кайтам, Аллага шөкер. Без инде Рамилә белән иҗат өлкәсендә дигәндә, шул җомга, шимбә, якшәмбе төрле чараларда, төрле бәйрәмнәрдә чыгыш ясыйбыз. Шуңа күрә атна буе әллә ни бер-беребезне гел бергә дип әйтеп булмый, Аллага шөкер. Шуңа күрә бер-беребездән туеп өлгермибез, бер-беребезне сагынышып, матур итеп яшибез. Хәтта мин көн дәвамында эштә булган вакытта Рамиләгә һәрвакытта шалтыратып торам, белешеп торам. Син теге, син кая дип түгел, хәлләрен белешеп. Сагынып инде. Әйе, сагынып, әйе, сагынып. Көнгә 3-4 мәртәбә шалтыратмасам теге, күңелем тыныч түгел. Ничек икән хәлләре дип, исән-сау микән дип теге. Беләм ул өйдә икәнен, но әмма дә ләкин барыбер Мине карап тора инде. Әйе, белешеп торасы килә. Саклап Саклап тора, әйе. Барлап торам, исән-сау микән дип, нәрсә кирәк микән Чын дип. менә ир име, чын гаилә башлыгы. Әйе. Бөтенләй бер контрольдә булырга тиеш. Әйе, балалар да, теге, тормыш иптәш тә, тормыш та, гаилә дә. Контрольдә тота. Әйе, Аллага шөкер. Ә менә авыр чакларыгызда ничек бер-берегезгә ярдәм итәсез? Ничек, нәрсә сезгә ярдәм итә менә шушы авырлыкларны җиңеп чыгарга? Минем шәхсән минем үземә дин. Дин инде без инде диндә инде безнең гаилә. Мин бар тик Аллаһ Тәгаләгә генә ялварам, якынаям, табынам, гыйбадәт кылам. Аллаһтан башка безгә бер нәрсә дә ярдәм итә алмый. Беркем дә. Беркем дә ярдәм итә алмый. Мин алай үз-үземә бикләнмим. Аллаһтан ярдәм сорыйм инде шулай иттереп һәм әлбәттә Рамил белән киңәшләшәм. Авыр вакытларым булса, депрларым булса, ул минем бик алай меңгә бер генә була. Мин алай депрессиягә, авырлыкларга, ничек дип әйтим, бирелә торган кеше түгел. Мин бик тиз җаен табам. Чөнки кешегә үзеннән дә, үзеннән башка беркем дә депрдан чыгара алмый бит инде менә. Шулай дөрес әйтәсез, әйе, дөрес әйтәсез. Үзеңә үзең ярдәм итәргә кирәк һәм, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә ышанырга кирәк. Е, безнең туганнарыбыз да бик дус тату, Аллага шөкер, һәрвакытта теге элемтәдә сөйләшеп торабыз, аралашып торабыз. Берәр төрле киңәш кирәк булса, алар бит инде барыбер тәҗрибәле кешеләр, шул ук Равиләнең апалары, баҗайлар. Мин үзем гаиләдә бер үзем генә булсам да, минем Аллага шөкер ике баҗаем бар. Һәрвакытта без алар белән теге абыйлар кебек дус тату, э, теге шатлыкта да дигәндәй, кыенлыклар булганда да һәрвакытта бергә, э, бөтен әйберне шулай Әйе, уртак. Шундый зур-зур авырлыклар килсә, мәсәлән, теге акча мәсьәләсе, тагын берәр нинди шундый бер мәсьәлә туса, без, әлбәттә, туганнар белән, минем инде ике апам бар, игезәгем бар, алар барысы да гаиләле, без бергә утырып, сөйләшеп, ул теманы уртага салып сөйләшәбез. Без һәрвакыт бер-беребезгә ярдәм итешеп яшибез дип әйтмәкче Аллага булам. шөкер. Татулык булганда бөтен нәрсәне дә җиңеп чыгып була, шулай бит? Дөрес, дөрес, дөрес. Иң беренче чиратта менә мин дә шуны әйтәсем килә. Нинди генә кыенлык булса да, авырлык булса да, ир белән хатын бер фикердә булырга тиеш. Алар утырып, э, җайлашып сөйләшергә тиеш. Без, менә әйткәнемчә, без көнгә бер 4-5 тапкыр Рамилә белән әйткәләшсәк тә, без ул әйткәләшкәннән соң теге 2-3 көн буе сөйләшмичә тормыйбыз. Ике минуттан барып чәй эчәбез. 2 минуттан шунда ук җайлашабыз, шунда Туктагыз әле, утырабыз. туктагыз, туктагыз. Ә бәхәс өчен менә э, нинди э, нәрсә булырга мөмкин соң инде? Дин юк бар өчен. Менә мин мәсәлән әйтәм, менә шулай дип эшлә дип. Ул Мин аны тып кирерәк. җибәрә, ул кирерәк, юк. Аның яраткан сүзе бар. Ә бәлки болай, ә бәлки тегеләй. Мин әйтәм, ә бәлки дигән сүз булырга тиеш түгел. Менә мин әйттем, шул булырга тиеш. дип. Ә, ия, но күп очракта аның менә бу бәлки дип әйткән сүзе, менә алайрак булса дөрес бит дип әйткән сүзе дөресрәк чыга. Аның Тора-бара нарыз шуңа инанасың. Аның теге сиземләве, интуициясе бик көчле. Һәрвакыт әйтәм, мин сиңа бит әйткән идем дигән кебек әйтәм. Әйе, әйе, мин инде э, килешәм, әйтәм, сиңа рәхмәт. Әле ярый синең сүзен тыңладым дип. Шулай. Ул теге э, гап-гади шундый бәхәсләр килеп чыга. Болай Аллага шөкер теге зурлап әйткәләшкәнебез, э, теге әрләшкәнебез юк. Әйткәнемчә, әйткәләшсәк тә шул ук вакытта утырып чәй эчәбез. Әлбәттә, балалар алдында инде без әрләшергә тырышмыйбыз, әйткәләшергә тырышмыйбыз. Аллага шөкер, алар үзләре бик акыллы, алар үзләре дә бик акыллы киңәшләр бирәләр. Әти менә болай бит, син бит менә дөрес әйтмәдең, әнине болай итмәдең дип, әнисенә әйтәләр. Теге, мәсәлән, әтине тыңла инде бераз, әти бит инде безнең акыллырак, белемлерәк, теге баш күбрәк эшли дип, теге киңәш бирәләр инде Аллага шөкер. Хәзер алар шундый яшькә җиттеләр, без киресенчә алардан Алардан киңәш өйрәнәсез Аллага күп шөкер, нәрсәгә. Субханалла, безнең балаларыбызны теге теге мактап та түгел инде әйтәсебез килә. Аллага шөкер. Мәктәптә дә гел бишегә генә укыйлар. Менә хәзер җәйге каникулларда инде алар бер ай буе булдылар авылда. Хәзер инде алар мөселман лагерена йөриләр. Үзләре теләп, үзләре теләп, үзләре теләп, теге мәҗбүриләп түгел. Аллага шөкер, бу безнең өчен бик зур бәхет, бик зур шатлык. Э, балаларыбыз менә бу бит инде гаиләнең күрсәткече, гаиләнең нинди дәрәҗә булуы ул минемчә балалар. Әгәр дә синең балаларың тәртипле икән, теге матур итеп теге татарча сөйләшеп, тәрбияле икән, ул әлбәттә, димәк, гаилә теге ничек әйтим инде, гаиләдә барысы да әйбәт дигән сүз. Әгәр дә гаиләдә балалар инде теге тәртипсез, мәктәп директоры дип әйтим инде, һәрвакытта чакыра икән, ул әлбәттә инде, димәк, гаиләдә ниндидер кыенлыклар бар, ниндидер ниндидер проблемалар э, бар икәнен Без инде кечкенә-кечкенә җиңүләргә дә шатлана торган кешеләр менә. Мәсәлән, Балалар безнең инде мәктәптә дүртле билгеләрен гомумән алмыйлар. Аллага Икесе дә шөкер. безнең Гел круглый бишле. отличниклар. Әйе. Безнең өчен инде ул бик зур шатлык, бик зур җиңү. Әйе. Ата-ана өчен бит инде бу бик зур, м, Әйе. ничек дип әйтим, шатлык. Безнең менә шундый зур шатлыклар да безнең өчен бик э, дәрәҗә. Үзләр инде. укыйлар, үзләр Әйе. утырып Үзләре укыйлар, укыйлар. Аллага шөкер, Сез без алар шөгыльләнәсезме белән белән? Бер тапкыр да. шөгыльләнәбез юк. Алар э, э, шундый э, мөстәкыйль кешеләр, Аллага шөкер. Һәрвакытта ул әле э, бишегә Укудан гайри иң мөһиме аларның тәрбияле булуы. Тәртип. Без һәрвакыт әйтәбез, сез э, тәртипле булыгыз. Безнең инде менә татар гимназиясе, бик зур рәхмәт безнең укытучыларыбызга. 18 татар гимназиясе, ул инде Казанда андый андый берничә генә бик үрнәк, бик тәртипле, шундый э, белем белән бергә тәрбия дә бирәләр. Аллага шөкер, мин үзем дә шунда укыдым. Шуңа күрә э, балаларыбызның анда укуы, без инде хәзер күченеп ераграк торсак та, Э, мәктәпне гимназияне алмаштыру дигән э, безнең андый мәсьәлә булмады. Фикер булмады. Бары тик анда гына укырга, ерак булса да йөрергә, без инде балаларыбызны йөртәбез. Э, иң мөһиме балаларыбыз дөрес тәрбия алсыннар, укысыннар. Безгә кызыллык китермәсеннәр. Әйе. Бу безнең өчен иң зур шатлык, иң зур сөенеч инде. Әйе, менә искиткеч бер-берегезгә карата хөрмәт, шундый мәхәббәт, балалар. Шалында, шалында. Без шулай матур сөйләргә яратабыз. Барыбер сизелә ул, барыбер дә күренә. Сез менә бик күп э, мөселман туйлары, никахлар алып барасыз, димме? Ә үз тәҗрибәгездән чыгып менә күренәме, менә бу э, яшь кәләш белән кияүнең киләчәге, бер-берсенә булган мөнәсәбәт шунда сизеләме, юкмы? Кызганычка каршы сизелә, я күренә, кайвакыт менә теге карыйсың, һа, бу парлар бергә була алмаслар кебек, яки анда туйда ук күренә инде, никахта ук күренә, ире баш ими анда, хатын-кыз баш ими. Инде э, бәйрәм вакытында ук бер-берсенә юл куймыйлар, инде уйлыйсың, э, кеше алдында да шулай иткәч, Өйдә боларның нәрсә була икән дип уйлыйсың инде. Әмма дә ләкин менә шуны әйтәсебез килә, безнең шундый берничә очрак булды. Без бик күп үзебезнең парларыбыз белән бик дустанә аралашып торабыз һәм кайвакыт аларның мөнәсәбәтләрендә кыенлык булган вакытта, мәсәлән, аралашасың да инде, яки Рамиләгә яза, мәсәлән, э, теге килен кеше инде, яки миңа яза кияү кеше, безнең араларыбыз бераз суынды, аерым торабыз дип әйткән вакытта инде без алар өчен борчылып, аларны кабаттан кавыштырырга, теге әйдәгез күрешик, әйдәгез сөйләшик, безгә кунакка килегез әле дип, берәр ничек җаен табып, без шулай итәбез, Аллага шөкер. Ул теге э, мактанып әйтү түгел, барыбер алар безнең теге үзебезнең балаларыбыз кебек, алар безнең җимешләребез кебек. Аларның балалары туса, ул безнең өчен шатлык, безнең өчен сөенеч. Шуңа күрә теге Үзебез үткәргән э, мәҗлесләрдәге парларның тормышлары өчен борчылабыз димәкче була. Әйе инде. Без инде шул 2008 ел Без ничектер без үткәргәч без җаваплы кебек. Без аларның туйларын үткәрәбез һәм без җаваплы кебек, шуңа күрә теге исән-сау гына торсыннар, бәхетле булсыннар, балалары булсыннар дибез инде. Шул кайвакыт театрларда күрәбез без аларны, концертларда, урамнарда алар балалар белән йөри. Менә без икенчегә бәби көтәбез диләр. Без шатланабыз инде. Минем, мәсәлән, э, былай йөзгә мин теге Исемнәрне истә калдыру миңа авыррак, әмма дә ләкин э, йөзләрен бөтен парларыбызның йөзен хәтерлим. Инде мин 2008 елдан бирле үзем төрле мәҗлесләр алып барам. Хәтта алар шаккаталар. Сез безне ничек хәтерлисез? Без бит анда 2010 елда, 2011 елда кавыштык диләр инде. Бит ничек э, сез минем өчен дөрестән дә кадерле, барысы да кадерле, барысы да үзебезнекеләр. Барысы да исән-сау булсыннар. Әлбәттә, Аллага шөкер, э, бигрәк тә шундый менә никахлар, хәләл туйлар күп булуы ул зур шатлык, зур сөенеч. Аллага шөкер, безнең халкыбыз хәзер бик тәртипле, бик дини. Э, шуңа күрә андый тенденция дәвам итсен, милләтебез яшәсен һәм туйларда, никахларда үзебезнең татар теле күбрәк яңгырасын дигән изге теләктә инде без, әлбәттә. Әйе. Никахлашулар. күбрәк булсын, Әйе, парлар амин. матур булсын, шулай бит? Безгә эш күбрәк булсын, Алла бирса, әйе. Чакырып торсыннар, әйе. Без Шулай инде булсын. яңа җырлар чыгарып торырбыз, Алла бирса, яңа клиплар төшереп торырбыз, тапшыруларга ки- э, килеп торырбыз. Шуңа күрә э, бөтен гаиләләр матур яшәсеннәр. Әй, амин шулай булсын. Амин. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Искиткеч, субханалла, шулкадәр сокланырлык бар, күз тимәсен, күз тимәсен. Әйе. Рәхмәт, Хәбибә. Барыр юлыгыз тигез, сикәлтәсез булсын, матур тормыш кичерергә язсын. Менә шулкадәр яратып үстергән балаларыгызның аякка басканын күрергә язсын, аларның бәхетле тормышына сөенеп яшәргә дә язсын үзегезгә. Әле Алла бирса, тагын да алып кайтырга насыйп булсын дигән изге теләктә калыйк. Булсын, булсын, ярар. Шатлыгыгыз белән уртаклашырсыз, Алла боерган булса. Алла бирса. Ярый, матур көннәр үзегезгә. Йөз рәхмәт. Рәхмәт. Күккә дә кошларны бары пар канатлар гына күтәрә бит. Пар канатларыгыз сынмасын дигән теләктә мин, Эльза Әхмәтҗанова, сезнең белән саубуллашам. Исән, имин булыгыз.